Qaysi rudansın? Yigit. Men bilmeyim qaysi rudan. Аны Алмаздан сұрайын, Алмаз Асқадулладан. U bilemem. Бізде ырулар ұнытылған. Ол хаман да башқұртларда бар деп ишеттім мен. Шәкселемелік мен премия. Рух рот булавай русча. Анда томғалар, білесіз томғалар турында. Һәр рухның өзінің томғасы булган. Yok. Алмаз үзіні кім біле бұғай? Антондан шешкән біле бұғай. Яттым шундай тагын стилләм шун авыз белән атрап шайны бутыгында, авыз белән атабызың дип. Андарын чиктем дип сазлыгы шундай кирттайны байттырып. Күтәрдек автоматланы байттырып, менән судан барабызың дип. Мәйтәм юзәвенә кабаты белән дип белмәй тегендә. Лак көтүчеләр сагам икән моны. Барыбер җиңәм. Минем кабилә көчлерәк сезнекеннән. Җиңәм. Сабар. Da var utan. Utan